Müстәкыйлек тәрбияли уңай кичерешләргә этәрә. Мамадыштагы Миләшкәй балалар бакчасында милли тәрбияне халык уеннары аша бирәләр. Сабыйлар аеруча хәрәкәтле уеннарны үзитә. Шундыйларның берничәсен Мамадыштагы хәбәрчебез күреп кайтты. Миләшкәй балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр Кәрия Зәкәрияны уйный. Сабилар кулга-кул тотынышып түгәрәкләнеп баса, уртага бер бала чыга. Түгәрәктәгеләр бер якка хәрәкәт итеп, уртадагы кызның хезмәттә, җыр биюдә булган сәләтен, уңганлыгын мактыйлар. Бу Мәрьям Вәлиеваның иң яраткан уены. Без бакчабызда Кәрия Зәкәрия куш кулым түбәтәй уеннарын бик яратып уйныйбыз, безгә ошый. Миләшкәй мәктәпкәчә белем учреждениесе халык уеннары аша балаларга милли тәрбия бирү өстендә эшли. Мондый уеннарның төп үзенчәлекләре шунда, аларда ярышу, хезмәттәшлек, хәрәкәтләрдә күмәклек, бердәмлек өстенлек итә. Тәрбиячеләр әйтүенчә, алар уенда катнашучыларда мөстәкыйльлек тә тәрбияли, уеннарның эштәлеге кәефне күтәрә, уңай кичерешләргә этәрә. Халык уеннары коммуникатив үсешне дә үстерә. Аннан соң җитезлекне, осталыкны, зирәклекне үстерә. Сабилар бигрәк тә хәрәкәтле уеннарны үз итәләр. Бигрәк тә җырлы биюле уеннарны бик тә якын итеп кабул итәләр. Татар халык уеннары гына түгел, рус халык уеннары да, башка милләтләрнекен дә без балаларга өйрәтәбез. Балалар бакчасы коллективы бу эшкә милли мирасны саклаучы өлкән буынны да җәлеп итә. Илнур Юнусов, Фаил Шәйхетдинов, Татарстан яңалыклары.